Хәерле кич, кайсыгызның кулы җылы, бәйлисе бар йөрәкне. Бүгенге заманда тәнне генә түгел, күңелне дә дәвалап торырга кирәк. Тормыш алга киткән саен психологик проблемалар да арта. Стресс, депрессия, аңлашылмаучанлык, үзеңдә казыну һәм башкалары. Кешеләр моңзарларын дус ишләр белән түгел, белгечләр белән уртаклашу яклы. Кемдер психологка, кемдер хәзрәтләргә йөри. Соңгылар исә психология динне алыштыра алмас дигән фикердә дә. Менә шул теманы бүген ачыкларга булдык. Дин белгечләре, психологлар, экспертлар белән берлектә килгәнегез өчен зур рәхмәт. Шуннан да бик актуаль заманына, кешенең рухи күңел халәтенә туры килә торган тема, әйдәгез ачыклык кертеп карыйк әле. Беренче сорау хәзрәт сезгә шуннан да булыр. Менә психология дигән фән бүгенге көндә үзегездән үк ишеткәнек бар, әйме? Кешегә аның кадәр кирәк түгел, әгәр ул мөрәҗәгать итсә дингә, барлык сорауга ул җавапны таба алачак. Шуңа бер кадәр шәрехләмә бирсәгез. Ягъни психологларны бүген хәзрәтләр алыштыра аламы? Аузу биллаһи минеш-шәйтанир-раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Монда инде кешеләрне карарга кирәк, Аллага ышанучы кешеләрме, ышанмаучы кешеләрме дип. Чөнки Аллага ышанмаган кеше хәзрәткә бармый бит инде ул. Әгәр дә кеше Аллага, дингә ышана икән, инана икән, әлбәттә психологларны хәзрәтләр, галимнәр, дини галимнәр, белгечләр алыштыралар һичшиксез, чөнки алар шул ук психологлар җан белгечләре. Мәсәлән, психология үзе дә инде ул җан турында гыйлем дип тәрҗемә ителә. Бу 5-4 гасырдан башлап безнең ярыга кадәр 18 гасырга кадәр шулай була. Әмма 18 гасырдан соң психология ул инде бераз атеизм юлына баса. Ягъни кешене Аллаһ Тәгалә барлыкка китергән зат дип карамый, хайвани модель белән чагыштырып иренә башлый. Әлбәттә инде анасын үзгәрә, бүгенге көнгә кадәр гел үзгәреп тора. Шуңа күрә психологияның күп кенә нигезләмәләре гипотезларга нигезләнгән дип әйтик. Менә булай күрәләр дә, бәлки шулайдыр дип инде. Бу яктан караганда диндә нигез тәгълиматы ул катгый. Ул үзгәрми. Ул бар ничек шулай. Җан гыйлеме, кешенең гыйлеме, нәфис гыйлеме, кешенең үзен тотышы, без бит әйтәбез, тышкы тирә үзгәрсә дә, әмма кешенең ичке халаты үзгәрми, дөньяга мөнәсәбәте үзгәрми. Шуңа күрә безнең динебездә нинди генә вакытка карасаң да, дин белән чыгып эш итсәң, син инде үзеңә җавапларны таба аласың. Шул исәптән психологик яктан да дип әйтәсем килә. Демәк, заманы үзгәрсә дә, технологиялар үзгәрсә дә, кешенең бәлки шуннан да менә шу рухи авырулары үзгәрсә дә, һәрберсенә диндә җавап бар, бер генә өлкәдә дин ягыннан җавапсыз кала алмый, шулаймы? Юк, дөрестән дә шулай, чөнки беренче галимнәр дә бит безнең дини кешеләр. Мәсәлән, ислам динендәге галимнәрне карасак та, хәтта христиан динендәге галимнәрне карасак, беренче галимнәр алар монахлар. Әйтәм бит инде менә шушы аннан гына ул гыйлем белән дин аерылып китә. Әгәр дә инде шушы без дин белән көрәш, без фән белән көрәшмибез, дин буларак. Әмма кай вакытта фән дин белән көрәшә башлый. Аллаһ Тәгаләнең юклыгын ничек тә булса дәлилләргә тырыша башлый, кичәнә дип әйтик инде. Шуңа күрә менә андый көрәшү булмаса, фән ягыннан без аларның икесен бергә кушып, симбиоз рәвешендә бер-беребездән файда ала алабыз. Шуңа күрә менә бу мәсьәләне хәл итәргә кирәк. Бу сорауда Рамил хәзрәткә дә мөрәҗәгать итегән, менә фәнни яктан, психологларның вазифаларын берникадәр имамнар, хәзрәтләр үз өстенә ала аламы? Компетенция җитәме дип. Һәм белем җитәме? Инде шуны әйтеп китәргә кирәк. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Безнең динебез кешеләр белән эш иткәндә бик зур тәҗрибә топлаган. Ул инде Пәйгамбәребездән саллаллаһу алейһи ва саллям алып, күп кенә галимнәр, шул ук безнең җилектә дә таралган иде ул суфичылык, мәсәлән, һәм дә алар кеше җанын тәрбияләү, кеше җанын дәвалау өчен күп кенә усуллар файдаланганнар, һәм дә инде аларда бик күп тәҗрибә булган. Кызганычка каршы, менә шул революциялардан соң дингә каршы көрәш башлана, һәм дә инде яңадан әйтәбез, кызганычка каршы бездә гомумән халкыбызда тарикат белән илемтә изелде диярлек. Хәтта үзебезнең татар шейхлары калмады. Шуның сәбәпле, бәлки шуның сәбәпледер, кайбер кешеләрдә психологларга ихтияҗлык кала. Әмма дә ләкин бу мәсьәләне дөрес итеп аңларга кирәк. Психология ул үзенә күрә инструмент. Дин ул нигез, дин ул асыл, чөнки Аллаһ Тәгалә бу дөньяны бар иткән, һәм бу дөнья ничек яшәргә тиеш икәнлеген, кешеләр бу дөньяда нинди кануннар буенча яшәргә тиеш икәнлеген дин шуны өйрәтә. Шуның өчен дин нигез. Инде психология килгәндә
ул үзенә күрә дингә ярдәмче булырга мөмкин. Ни өчен? Чөнки әлбәттә психологиядә күп төрле юнәлешләр бар. Ул Фрейд юнәлеше дә, Юнг һәм бүгенге заманда барлыкка килгән CFT юнәлешләре, алар күп. Һәм дә һәрберсенең үзенең гипотезасы бар. Һәрберсе үзенчә адам баласына карый. Шуның сәбәпле минем фикерем буенча бүгенге көндә имамнарга әлбәттә психологияны өйрәнеп, менә шул ысулларның кайберәүләрен үзләренең практикаларында куллансалар бик яхшы була. Ни өчен? Чөнки әйтеп киткәнчә без менә бу тасаввуф мирасын кызганычка каршы югалтып бетердек. Инде кешеләрнең бүгенге көндә стресс арта, төрле борчулы фикерләр була. Алардан башка клиник ситуациялар бар бит. Клиник ситуацияда имамга ничектер дәва табарга авыр. Шуның өчен клиническая психология бар. Консультационная психология бар. Аның юнәлешләре шулай күп. Шуның сәбәпле клинический случай булганда, монда инде әлбәттә табиб кирәк. Менә минем үземнең дә мөрәҗәгать иткәнем булды психологка да, хәзрәткә дә бер үк сорауда. Хәзрәт үзенчә аны миңа аңлатырга тырышты. Психологка барган идем, шул ук әйберне башка икенче сүзләр белән аңлаттымы. Менә Гөлнар, сездә ничегрәк? Гөлзар, хафа. Без туры эфирдә эшлибез һәм шуңа күрә андый вакытларда булгалый. Сездә ничегрәк менә үзегезнең практикада психология һәм динне ничек берләштерергә тырышасыз? Әллә берләштерергә тырышмыйсызмы? Беләсезме, кешесенә карап ул. Менә Рамил хәзрәт тә әйтте, Илнар хәзрәт тә әйтте. Дини кеше килергә мөмкин, дини булмаган кеше килергә мөмкин. Һәм шуңа күрә мин бу урында психологиягә, медицинага караган шикелле карар идем. Безнең бит менә медицина өлкәсендә берәр хаҗәт туса, хәзрәткә дип йөгермибез бит, әйме? Без эзлибез медицина хезмәткәрен. Һәм монда да бу тау кирәк түгелдер дип уйлыйм мин. Чөнки хәзерге заманда психологияны бит жан дәвасы дип кенә түгел, бәлки мышление, восприятие дип әйтәбез, әйме, русча әйткәндә, память дип әйтәбез. Үзеңне үстерү, үз өстеңдә эшләү, әйе, булар барысы да алар менә шул психологик белемнәргә барып тоташа. Әлбәттә инде дини кеше булганда да безнең шундай теге тәвәккәл дигән әйбер бар, әйме, Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл. Әлбәттә Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл иткән кеше белән эшләү бермә-бер җайлы. Чөнки алар контрольне җибәрәләр. Напряжение дип әйтәбез, әйме, теге чөнки кеше бик күп әйберне үз өстенә алганда, бик күп әйберне контролировать, монда контроль, монда. Һәм ул шундый кысыла, тәне кысыла, аның җаны кысыла, әйме? Һәм бу вакытта инде Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл турында кешегә искә төшерсәң, әйме, бәлки бар әйбер синнән генә тормый, синнән тормаган әйберләр дә бик күп. Һәм менә шул ничектер кешенең менә бу уровень ответственности дип әйтәбез, нимә әзрәк төшерсәң, кешегә бермә-бер җиңеләеп китергә мөмкин. Шуңа күрә монда инде кешесенә карап эшләү кирәктер дип уйлыйм мин. Кайдадыр инде дин белемнәрендә кулланып, кайдадыр инде психология буенча белемнәрен. Димәк, сез бу барбер айырасыз, әйме? Мин айырам. Кеше белән эшләгәндә дәвалау дип атыйк инде, әйме? Әйдәгез, психолог хәзрәтләрне без дин вәкилләрен белдек. Тагы бер психологка мөрәҗәгать итеп алык. Султания ханым, чыннан да сез килешәсезме менә хәзрәтләр әлегә бер тавыштан теләсә кайсы жан авырун ниндидер күңел халәтен дәвалап була, дин белән, диндә җавап алып була дип әйттеләр. Сез килешәсезме, әллә исә шулай айырыр идегезме шушы ике өлкәне? Мин үзем психолог буларак, ничә 24 ел стажым буларак, мин инде үзем как психология юлынан барам. Мин шул юлдан гына. Анда әлбәттә инде диндәге кешеләр дә килә, диндә булмаган кешеләр дә килә. Һәрбер кеше бит инде үзенең эшендә Аллаһ Тәгалә дибез, үз-үзенә ышана дибез. Менә безнең вакытта, мин үскән вакытта безне Аллаһ Тәгаләдән куркытып үстерделәр. Куркытып якынайтырга тырыштылар. Мин монда шуны әйтер идем, әгәр дә баланы әтисеннән куркытып якынайтып буламы? Юк. Шуңа күрә монда башкача алымнар да кулланырга кирәк. Дөресен әйткәндә, дәвалау дигән нәрсә юк, ул психолог, ул нишли? Киңәш бирми ул рекомендует просто. Монда кеше үзе килергә тиеш. Нинди Җаваплылыкны үз өстенә төшереп барырга бит моны. Юк, җаваплылыкны үз өстенә төшерми. Менә сезнең эшне хәзрәтләр генә башкара аламы яки моңа
конкрет белемнәр. Һәм өлкәсенә әйтегез, кайсы өлкәгә хәзрәтләр гомумән кагыла алмый һәм Алар куллар кагылалар. дип саныйсыз? Айваз, мин монда дөресен әйтәм, һәр кешенең үзенең кешесе бар. Дини кешегә барамы ул, хәзрәткә барамы ул, психологка барамы, ансы инде һәр кеше үзе сайлый. Монда аеру дип әйтә алмыйм. Мин дөресен әйткәндә, психология Коръән белән ничектер үрелеп бара ул. Мин аны үзем, әле бик дингә кереп бетмәсәм дә, мин аны аңлыйм, мин аны укыйм. Чөнки кайбер кешегә башкача алымнар белән эшләргә туры килә. Хәзрәтләрнең фикерләре белән килешәсезме? Килешәм. Тулысынча дип, динебездә юк. җавап алып була барлык сорауга, менә Юк, күңел хәләте юк, белән. юк. Димәк, җавап ала алмый торган сораулар бар дип белсез. Нинди сораулар? Нинди психологик хәләткә диннән җавап эзләп булмый? Психологик хәләт дибез, бар төрле авыртулар. Күңел хәләтендә авыртулар бар. Менә безгә киләләр инде алар психиатрик авырулар. Монда инде дин генә булыша алмый. Кемдер әйткән иде, кемдер әйткән мондый тайпылыш булса, хәтта психология кеше менә мондый психологик тайпылышлы кешенең ниндидер бер халәтә тотып була, ләкин тулысынча аны арындырып булмый дигән. Арындырып булмый. Беркайчан да аларга медикаментозный коррекция кирәк. Алар дарулар белән генә. Хәзрәтләр дә шулай дип Монда әйтә. психотерапия, психиатр кирәк бу очракта. Табиб кирәк. Психологның максаты теге ничекелле татада бала чак травмаларыгыз, әтиегез шулай булган, әниегез булай әйткән дип, шуңа гаепләп калдыруга кайтып кала. Юк, бу гаепләп түгел. Алай димәгез. Ну, шама белән шулайрак була. Әйме, әле мин бер кайчан да бер психологта, мин психологлар белән аралашканым бар. Бер кайчан да бер психологны да күргәнем юк, әле бала чак травмалары эзләмәгән. Каян килә моның башы? Һәм синең бала чактагы мәшинең кыйрыгына басуга хәтле китереп чыгара. Ул вакытта мәше бик ката акырган да, син шуннан курыккансың. Менә шундый примерно менә шундыйрак әйберләргә китереп. Дөресен әйткәндә, мин монда шуны әйтәсем киләме? Ана карынында вакытында ук булырга мөмкин төрле хәләтләр. Ул бит баланың үсешенә йогынты ясый. Шуңа күрә монда Ниндидер комплекс, ниндидер күрми калган наз, әйме? Әлбәттә, менә хәзер бит инде төрле авыртулар килеп чыга, әйтәләр инде аутизм дип. Аутизм бит ул ана карынында уже формалаша. Аннары соң аны прививкага гаепләп саныйлар. Прививканы ясаганнан соң ул тагында кичәеп китә. Шул гына. Без инде шушы дөньяви гыйлемнәрдән чыгып шундый фикер ясый алабыз. Чыннан да нәрсәдер барлыкка килгән икән, димәк аның башлангычында нәрсәдер яткан. Менә башлангычында дин ягыннан нәрсә ятканын без рекламадан соң белербез. Тапшыруы без туры эфирда эшлибез һәм темабыз гаять үзенчәлекле һәм чыннан да актуаль. Хәзрәтләр психологларны, бәлки психологлар хәзрәтләрне алыштыра аламы? Һәм шу сорауга җавап эзләгәндә без шундый тәгълиматкә туктадык, әйме? Искәндәр әфәндегә рәхмәт. Теләсә кайсы нәтиҗәне бар сәбәбе. Психологларда күп вакытта әгәр дә кеше хәзер рухи авырта икән, димәк аның сәбәбе кайдыр бала чакта, травмадан, индер комплекста, дин ничек аңлатыла, бер караганда мантыйкый ягыннан дөрес бит инде. Кеше нәрсәгәдер ирешкән икән, авыру ягыннан, димәк аңа нәрсә сәбәп булган. Диндә нәрсә сәбәп була ала, менә шу рухи халәтнең бозылуына. Динебездә төп тәгълимат ул синең Аллаһ Тәгалә белән булган бәйлелек. Ягъни безне дин нәрсәгә өйрәтә, ул Аллаһ Тәгалә белән булган мөнәсәбәткә. Төп әйбер шул. Психология мәсәлән өйрәтә кешенең үзендә казынырга. Без үзебездә казынмыйбыз, без казынабыз Аллаһ Тәгалә булган мөнәсәбәттә. Әгәр безнең берәр хата киткән икән, димәк Аллаһ Тәгалә белән мөнәсәбәтебездә хата киткән. Әгәр дә мин нәрсәнедер аңламыйм икән, димәк мин Аллаһ Тәгаләнең әмерләрен аңлап бетермим. Әгәр дә мин ниндидер теге хата җибәргәнмен икән, димәк мин Аллаһ Тәгаләне яратуым кимеп киткән, һәм башкасы. Менә динебезнең төп тәгълиматы ул син һәм Аллаһ. Менә шушы мөнәсәбәттә кеше эшли, үзен тәрбияли шушы призма аркылы. Дәвалау юлында димәк, үзеңдә эзләп кайдадыр ул вакыттагы җәрәхәтеңне дөрестәү түгел, Аллаһ Тәгалә белән булган мөнәсәбәттәге ниндидер хилафлыкларны аңлау һәм шуны төзәтергә тырышу. Нәкъ менә шушы ислам психологлары барлыкка килде бу эш буенча. Нәкъ менә шушы менә хәзрәт тә әйтеп китте, суфичылык дип инде. Суфичылыкның төп нигезе нәрсәдә? Менә шушы Алла белән булган синең мөнәсәбәтне ныгыту, Аллаһ Тәгаләгә мәхәббәтне арттыру. Суфичылыкның төп нигезе нәрсә? Дөнья фитнәсе белән көрәшү һәм тәкәбберлек белән көрәшү. Бу күңел халәте. Дөньяга кызыкмау, артык теге хыяллар белән яшәмәү, дөньяны артык яратмау һәм үзеңдә тәкәбберлек булдырмау. Менә шулар Аллаһ Тәгалә белән мөнәсәбәт булганда, без шулар аркылы эшләп, үзебездә менә шушы әйберләрне тәрбиялибез. Менә бүген психологларда бар анда, детский травма дип инде сүз кирип китте. Мин әзрәк кенә психологларны карыйм. Хәзерге заман психологлары әйтә, детский травма дигән сүз юк ди. Ул миф диләр. Мәсәлән,
күпмедер вакыт өйрәтәләр психологларын детский травма дип, ә хәзер өйрәтәләр андый бер юк дип. Шуңа күрә менә бу мәсьәләдә шушы психологиядә гел үзгәрешләр барлыкка килеп тора. Һәм син аңламыйсың, бүген бер метод, иртәгә икенче метод, берсе көнгә өченче метод. Әйтәм бит, бу мәсьәләдә динебез безгә ачыграк. Дин константы. Да, ачыграк җавап бирә. Чөнки Аллаһ Тәгалә кешене яраткан, аның җанын барлыкка китергән һәм Аллаһ Тәгалә яхшырак белә кешенең үз-үзен тотышын, омтылышын, нәрсә тели, теләми, аның нинди омтылышы яхшыга илтә, ниндисен начарга илтә икәнен. Без менә шушы Аллаһ Тәгаләне белән мөнәсәбәт аркылы үзебезне шулай тәрбияләйбез. Тенденциялар үзгәрә дигәннән без аның турында сөйләшербез, менә хәзер монда сезгә сорау бирәсем килә. Психологлар әйткәне бар, менә без психологлар үзебез психологларга йөрибез дип. Ә хәзрәтләр кемнәргә мөрәҗәгать итә икән? Шул башка хәзрәтләргә, психологларга. Сезнең андый практика бар дип ишеттем. Әйе, мин үзем укытучы буларак Россия Ислам институтында хәзрәтләр өчен психологик яктан ничек итеп кешеләргә ярдәм итү курсларын, программасын укытам. Әлхәмдүлиллаһ, инде 5 ел эчендә аны 1000-нән артык хәзрәтләр үтте һәм инде ниләр, отзывлар дип әйтәм. Кабул итәләрме соң? Әлхәмдүлиллаһ. Кабул итүчеләр бармы? Монда бит шундый кызыклы гына бер-берсенә капма-каршылыкка килеп туа. Була, андый хәлләрдә була, әңгәмәгә керәбез әйме. Һәм инде шушы фән, наука, психология дөрес яктан карасак, менә хәзрәт әйтте бит, психологлар да төрле була, карыйм диде, әйме. Үзләрен гыйлемле психологлар дип шутлап йөрүче кешеләр бар. Әйме, аларга эләгергә мөмкин, әйме кеше. Ә инде без фәнни кеше буларак, психологияны дөрес итеп, ислам ягыннан да кирәкле методларын, юнәлешләрен алып, хәзрәтләргә өйрәтәбез һәм инде алар белән өйрәтәсез, нәрсә? Һәм үзегез никадәр динне бу очракта белү кирәк, чөнки хәзрәтләр белән бит әле бу телдә аралашу өчен аларның теленнән белергә кирәк. Әлбәттә, әлхәмдүлиллаһ, безнең гыйлем, дини гыйлемебез дә бар, Аллаһка шөкер. Фәнни гыйлемебез дә, медицина яктан да гыйлемебез бар. Һәм инде нәрсәләргә өйрәтәбез? Кешеләр белән ничек итеп дөрес итеп мөнәсәбәткә керергә, аларның эшкә кишерешләре белән ничек итеп взаимодействовать дип инде мөгамәлә кылырга, дөрес итеп. Һәм чынлап та берәр шундый эшкә киртәләр бар кешенең, әйме, ничек итеп аңа ярдәм итәргә, дөрес итеп хәзрәт кешегә нәрсәгә ул дип сорыйсы килә. Менә ничек инде, мәсәлән, хәзрәткә күбесенчә бик авыр халәттә кеше килеп керә, кайчан аның кемнәрдер туганнары үлеп китә. Һәм шушындый стадияда бик авыр хәлдә булган кешегә ничек итеп дөрес итеп ярдәм итәргә. Монда күбрәк риториканы өйрәтәсез, теге аралашу инструментларын. Практикасы да бар. Һәм мөһиме, әйме, ничек эмоциональ яктан янмаска хәзрәткә. Ул бит кешеләр белән эшли, ничек итеп үзенең халәтен сакларга, менә дә кишке. Менә бу тема актуаль. Менә хәзрәт әйтте, ашларга күбрәк йөргән вакытта шунда эмоциональ халәт чыгып китәргә мөмкин. Ярдәм итәргә мөмкин. Ничек беләсез менә монда киңәшләрнең хәзрәт кеше өчен? Тиергә мөмкин, әлбәттә. Әлегәр дә синең инде ниятең нәрсәдә дип әйтик инде. Мәсәлән, мин үзем мотивацияле алам. Мәсәлән, миңа ашка чакырсалар, мин арганмын, мәсәлән, барасы килми икән. Мин әйтәм, ашка барсам, миңа савап була. Чакырдылар икән, алар миңа мохтаҗ. Мин алар белән сөйләштем, аралаштым, аларга ярдәм иттем, савап алдым. Аллаһ Тәгалә, димәк, минем тормышымнан риза була, минем тормышым файдалы үтә. Мин үземне шулай мотивацияле алам. Кемдер алмый икән инде, мәсәлән, бу вакытта тышкы факторларга мөрәҗәгать итә. Мин фәнни исследование ясадым. Ул үзе дә психолог, күпмедер дәрәҗәдә булырга тиеш. Беләсезме, монда бит һәр кешенең үз эшенә салынган механизмнар салынган, әйеме? Ул үзен үзе дәвалау, үзен үзе савыктыру механизмы салган. Ә менә хәзрәттә дә, психологта да, шушы ук әйбер, имамда да, әйеме? Ул аңа берсе дини күзлектән аңлатып бирә, ул аңламаган кеше аңламаган әйберне, ә психолог үз күзлегеннән аңлатып бирә. Дөрес аңлатылганмы, ул дөрес аңлатылмаганмы? Иң мөһиме, бу кеше шанырга тиеш, әйеме? Шушы әйбергә шанырга һәм үзен сәламәтләнергә, шушы механизмны җибәрергә тиеш. Һәм менә шушы гына монда. Шуңа күрә төп әйбер күбрәк монда белемнән тора. Имамның да белемле булуы, һәм психологның да белемле булуы. Үзегез кемгә мөрәҗәгать итәсез яки идегез шундый күңел халәте булса? Мин мөгаен хәзрәткә мөрәҗәгать итәр идем. Безнең бит күп кешеләр хәзер эш күрүчеләргә һәм шундый ниләргә, ислам психологы дигән, мөселман психологы дигән хәзер шундый ниләр барлыкка килде, әйеме? Эш кереп дәвалаучылар, анда психолог, эш күрүче. Ничек карыйсыз андыйларга?
ничек дип карыйм, әйеме? Менә кайбер очракта статьяларда арада яхшылары бар. Сүздә юк. Мен беләм арада яхшы, чынлап кешегә ярдәм итә торганнары бар. Бар арада ислам исеменнән, дин исеменнән, динне пычратып, мыскыл итеп, кешедән итеп йөри торганнары. Әле менә бу көннәрдә генә 3 көн 4 көнлек генә миңа керде бер ир, хатыны йөргән психологка, 15 ел яшиләр, 3 балалары бар, психологка. Психолог эш күрүче психолог инде. Эш күрүче генә булып чыкмаган, бу моңа хәтта үзенең офисын ял көннәрендә биреп торган, нәтиҗәсендә камераны караса, хатыны белән мин нишлим дип миңа инде психолог буларак, инде миңа килде шушы ир, шушы үзенең ниде, нишлим ди, аерылыйммы, нишлим ди, балалар ди, җылыйлар ди, братна куып чыгардым ди, бөтенесен күрдем ди, хатын ди чыгып китте ди, гипноз белмим, нишәгәнемне дә белмим дип әйтә ди. Менә шул җәмәгать, шуңа күрә төрлесе бар. Төрле очраклары булырга мөмкин. Тегесендә, әнә мин ул фильмда төшереп ниттем, ул юкка чыгардык без ул нине психолог Наима, ул хатын-кызларны бөтен җирләреннән тотып бит инде нәрсәләр генә кыландырмады. Әйеме? Мин сезгә ди, анда энергия космосы, энергия Аллаһ һәм энергия матушки земли җибәрәм диде, әйеме? Через лобковую кость диде, миндә бит яздырылган, мин журналист җибәрдем. Махсус олы хатын журналистны җибәрдем аның өчен. Шуннан соң юкка чыгардык без аны. Ә берсе әле менә аның хәтта шахадәтнамәсе бар. Миндә аның бер кызга, теге кыз мөрәҗәгать итә, миндә бар, менә ди. Миңа ди, килә дә коештуын тоттырып карамакчы булды ди. Миндә аның коештуын тотмадым ди. Менә шул хәтле дәрәҗәдә бу аерым тема юк бит, алар бит менә шул гамәл кылучылар. Юк, алар бит килгән, ярдәм сорап килгән кешеләрне мыскыл итүчеләр. Менә берсе аның имам булып мәчеттә рәсми рәвештә эшли. Әйеме? Бу темага икенче яктан әйдәгез, үзебез башлаган темага җавап биреп карыйк. Андый мисаллар башка профессияләрдә дә бар. Шуны әйтмәкче булам. Юк, анысы бардыр. Әмма бу безнең дингә кирәкмәгән әйбер, әйеме? Шуңа күрә аларның шундыйлары да бар. Шуңа күрә без монда теге бөтен әйберне дә бер әйбергә, бер җиргә тутырырга, бер савытка тутырырга кирәк. Психолог, психолог булырга, имам булырга тиеш миңа калса. Менә сез әйткән психологик кабинетлар мәчетләрдә дә барлыкка килә башлады дип әйттегез, менә сезнең карашмыгы. Бу үзенә күрә шушы ике сез әйткән ике өлкәне берләштерүнең уңышлы модели түгелме? Мин моны оценивать дип әйтегәндәйме, моңа ниндидер бәя бирергә минем беренчедән компетенция юк. Икенчедән, шул ярдәм мәчете мисалында карасак, ярдәм мәчетендә реабилитация центры бар, име? Сукырлар белән эшләргә, авыру кешеләр белән эшләргә. Мондый тәҗрибә башка өлкәдә бар, берләштергән бар, име? Ул бик уңышлы эшләп киләләр. Шуңа күрә бәлки психология кабинеты мәчеттә барлыкка килү дә алга таба бик яхшы нәтиҗәләргә китерер. Шуңа күрә мин алдан теге бер нәрсә әйтә алмыйм. Америка Кушма Штатлары безнең психологлар саны буенча иң зур ил дәүләт дип әйтегәндәйме? Ләкин шул вакытта авыручылар психологик тайпылышы булган кешеләр буенча да статистика. Моның бит әле статистиканың шулай капма-каршылыгы. Ә ул нәрсәдән килеп чыга? Чөнки спрос рождает предложение дигән әйбер бар. Әгәр дә сиңа психологларга кеше йөри икән, димәк психологлар саны арта. Ул берничек тә сәламәтлек. Димәк аларның нәтиҗәле эшчәнлеге юк дигән сүз. Юк. Аның шуңа күрә дин, мин шуңа күрә әйтәм. Дин бу очракта күпкә нәтиҗәлерәк дим. Чөнки дини кеше депрессияларга алай күп бирелми. Чөнки аның бар таянышы Аллаһ Тәгалә бар, әйеме? Ул үз-үзенә кул салырга да теләми, аның таянышы бар, Аллаһ Тәгалә бар. Ә безнең динсезлектән, күп әйбер динсезлектән килә. Һәм теге психологның синең вакытта фәлән анда мәченең кыйрыгына басуың белән аңлатулары ышансаң ышанасың. Миңа калса бу сезнең бу мисал бик шундый теге суженный, бик чөнки бик тар, депрессиянең да төрлесе бар. Аның бар эндогенный, экзогенный дигәне, әйме? Бар менә шул күңел халәтен Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл итеп чыгып була. Ә бар клиник депрессия. Бу эштә инде берничек тә дуга кылып кына чыгып була. Ләкин аның депрессиянең бар әле гормоннар аркасында булганы да бар әле. Бар. Без аның сәбәбен эшләргә кирәк. Әлбәттә, без менә үзебездән торганын эшлибез, ә нәтиҗә Аллаһ Тәгаләдән. Без аның сәбәбен эшләргә тиеш. Секунд вакытыбыз калып бара. Хәзрәткә, Рамил хәзрәткә генә бер сорауым бар. Шуңа да менә монда сүзләр әйтелде. Имеш мусульман кешеләр, дини кешеләр алар шул депрессия, стресска бирелмиләр дип. Менә дөрестлек бармы бу сүзләрдә? Бөтенләй бирелмиләр дип әйтергә булмый. Ни өчен? Чөнки кешенең Аллаһ Тәгалә белән элемтәсе төрлечә була. Аллаһ Тәгалә белән элемтәсе нык булган сайын депрессия әзрәк бирелә. Әмма дә ләкин аның да тормышта төрле авыр хәләтләре булырга мөмкин. Шуның өчен минем фикерем буенча
хәзрәтләр әлбәттә психологияны өйрәнеп, бу мәсьәләне аңларга тиешләр. Кайсы очракта ул үзе кабул итәлә, кайсы очракта ул клиник специалистка җибәргә мәҗбүр. Безнең кызганыч тапшырыбыз тәмам. Әйе, әле бу теманың башлангычы гына күңелебез сизә тора, әле без кат-кат әйләнеп кайтырбыз, чөнки заманасы шундый, кешенең күңел халәте шундый. Әйдәгез, тагы бер кат әйләнеп кайтырбыз. Сезнең белән әлеге темага зур рәхмәт әйтәбез. Паузага куеп торырбыз тапшыруны. Сау булыгыз, рәхмәт сезгә, һәр бакчагызга.